Баймак районының Темәс авылында кайтанан төзекләндерелгәндән һуң балалар өчен яңа спорт залы файдалануга тапшырылды. Был авылда эшләгән 3нче спорт объекты. Бәләкәй Башкортостанның тәүге баш калаһында Төбәк-ара кимәлдәге спорт залларының еш үтүен исәпкә алганда, яңа якты спорт залы урындагы балалар өчен зур бүләк. Теманың дәвамы алдагы язмала. Спорт өчен сиктәр юк. Бұл өлкәлә казанышлары булган спортчылар калала гына түгел, авыл ерендә лә яшәй. Темәс, волейбол, баскетбол, көрәш буенча яхшы һөҗүмтәләр биргән биләмәләрнең береһе. Укучыларның район төбәк-ара ярыштагы күрһәткечләре лә ошо хакта һөйләй. Мин беренче тапкыр килгәндә нык аптыраным, спорт зал зур, иркен, якты, миңа нык охшаны. Бұл спорт зал безгә мөһим кирәк иде. Bizden köreş boyunca, futsal boyunca, voleybol boyunca zona respublika yarışlarında katnaşışı sportsmenler için bu sport zal büyük mühimdi. Biz rahmetimizi bildiririz rayon hakimiyetine şu sport zaldı asığa buluşluk ettiğini için. Авылда буга тиклем 2 спорт залы эшләй ине. Быныһы иһә уңайлы шарттары тренажер залдарының булуы менән дә аерылып тора. Ошыга тиклем кинозал, һуңынан физкультура дәресләрен үткәрү өчен кулайлашкан был объект кыска гына вакыттар эчендә кайтанан төзекләндерелгән. Балаларның шатлыгын уртаклашырга килгән кунаклар милли көрәш өчен келәмдәр, баскетбол туптары һәм китаптар бүләк итте. Бұл эште бездән көзгөһен яй адактарында башлагайдык, 1-2 айда аткарып килеп сыктылар. Һәм бүгенге көндә бұл спортзал безнең авылыбыз өчен, безнең авылыбызның яшь буынын үстерүгә зур өлешен индерер дип уйлыйм инде. Шулай ук быел Баймак калаһында кала мөхите программаһы буенча бихисап эшләр башкарылды. Төп игътибар урамдарды төзекләндерүгә, кешеләргә ял һәм спорт объектларын төзүгә бүленде. Гомумән Баймак районы секторында милли көрәште үстерү, этноспортты үстерү һәм яшьләрне әхлаки яктан тәрбияләү буенча байтак сараларда катнашып йөрибез. Республика буйлап безнең төрле проектлар тормышка ашырылып бара һәм бына Баймак калаһында шулай ук кала мөхитенә арналган майдансыктарның да асылуы шатлыклы күренеш. Яңа ел байрамы алдыннан асылган спорт һәм социаль объектлар кешеләрнең ял минуттарын файдалы үткәрүгә юнәлтелгән. Яшәү шартларын яхшырту, мөмкин тиклем бар ердә уңайлы мөхит тудыру уның төп максаты. Гөлнур Ишбулатова, Римьян Турин, Хайдар Көмешбаев, яңалыктар хезмәте.